Михайловка авылыннан сугышка киткән солдатларның 126-сы яу кырында ятып калган. 138 кеше исән-имин туган авылына кайткан. Батырлар исемен мәңгеләштерү нияте белән Михайловкалылар үзара киңәшләшеп сугышта катнашкан авылдашлары рухына һәйкәл салырга уйлаган. Сөйләшкәннән соң, күп уйлашканнан соң инде без депутатлар белән җыелып, халык белән сөйләшеп инде шушы урынга инде без уртак бер фикергә килдек. Шушында без инде сугышта үлеп кайткан һәм сугыштан кайтып үлгән үзебезнең сугышта катнашкан әти бабайларыбыз хөрмәтенә шушында мемориаль комплекс төзеп куярга уйладык. Инде бүген безнең хәтер көне, шул көнгә багышлап үзебезнең инде әти бабайларыбызга инде башыбызны иябез һәм алар хөрмәтенә бу һәйкәлне инде бу һәйкәлгә сукмак суынмас дип торабыз инде. Җиңү ордены стелласы янәшәсендә Бөек Ватан сугышында һәлак булган һәм сугышта катнашкан ветераннар исемлеге урнаштырылган. Мемориаль комплекс үзара салым акчасы хисабына төзелгән. Чарада район башлыгы Рамил Муллин авыл активы катнашты. Бүген хәтер көне, искә алу көне, чыннан 79 ел элек дәүләтебезгә, илебезгә фашист гаскәре кереп, ни кызганыч, бик күп югалтулар белән без бу сугышта катнашкан һәм сугышта җиңгән дәүләт. Шушы дөньядан киткән кардәшләребез, авылдашларыбыз өчен түгел, беренче чиратта исәннәр өчен. Ни өчен? Чөнки нәрсә дигән дә бу тәрбия чарасы. Без әгәр дә шушы сугышта катнашып, үзенең сәламәтлеген югалтып, кайтып вафат булганнар булсынмы, яисә сугыш кырында вафат булганнар булсынмы, яисә инде кайтып шушында зур хезмәт куеп вафат булганнарның кадерен белмәсәк, әлбәттә безнең киләчәгебез юк. Михайловкалылар мемориаль комплекска изен суытмас дип ышанасы килә. Илебез тарихын бүген үзгәртергә, фактларны бозып күрсәтергә теләүчеләр аз түгел. Үсеп килүче буынга Бөек Ватан сугышы турында дөрес мәгълүмат бирү мөһим. Һәйкәл алдына җирле үзидарә органнары, мәктәп коллективы исеменнән веноклар, бик күп чәчәк бәйләмнәре салынды. Мемориал авылның иң истәлекле урынына әйләнер дип ышана Михайловкалылар. Сегодня и день-то день скорби и памяти. Но для нас открытие памятника – это дань тем людям, которые во время Великой Отечественной войны не пожалели ни себя, ни своих родных. Они шли на фронт и также ковали победу в тылу. Благодаря этому мы смогли выдержать, победить. Огромное им спасибо и низкий поклон. Авыл тарихында сугышчан истәлекле вакыйга сагышлы булса да, Михайловкалыларның һәйкәл янында әйткән ихлас сүзләре авыл тарихын саклау яшәтү өчен янып киеп йөрүләре соклану хисе уятты. Мемориаль комплексын ачырга үзебезнең сугышта һәлак булган, сугыштан кайтып һәлак булган авылдашларыбыз, туганнарыбызның памятнигын ачтык. Бик күңелле булды, бөтен кеше җыелды. Тарихын онытмаган халык кына имин яши. Сугышта һәлак булган, батырлыклар күрсәткән якташларыбыз истәлеген саклау һәммәбезнең изге бурычы. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.